Кадерле дуслар, сезне чын күңелдән якынлашып килүче бөек җиңү бәйрәме белән тәбрик итәм. Һәм бу бәйрәм безнең барчабызга да күңелебездә утырган авыр тойгыларны, куркуларны җиңәргә көч бирсен иде. Бәхетле булыгыз, дусларым. Һәм игътибарыгызга шигъри юллар тәкъдим итәм. Җиңү бәйрәме. Бүген җиңү бәйрәме. Ачы сугыш беткән көн. Яу кырында калганнарны искә ала торган көн. Парадка бара бабайлар, баралар очрашырга, бер-берсен барлап чыгарга, бераз елап алырга. Медальләр ялтырый кояшта, ветераннар түшендә. Күзләре яшьле булса да, елмаю йөзләрендә. Кайгы китерә сугышлар, булмасын иде алар. Тынычлыкта яшәсеннәр, җирдә барлык